Көмеш қоңғырау шыңлый. Yok, шыңламый, ул жырлый. Балалар, келігіз дей, дәріске кірігіз дей. Хайырлы күн оқушылар. Сізні яңадан математика дәрісінде сәлемләуіме шатмын. Яхшы кәйеф, зур тілек білән дәрісібізні башлайық. Дәрісібізнің темасын білгіләу үшін берілген зурлықларны үсә бару тәртибінде урнаштырыйк әле. Нинди сүз килеп чыкты, дуслар? Әйе, дөрес, мәсьәлә. Нәрсә соң ул мәсьәлә? Әйе, без математика дәресендә төрле күнегүләрне дә мәсьәлә дип атыйбыз. Сергей Иванович Ожегов үзенең аңлатмалы сүзлегендә мәсьәлә сүзенең төрле мәгънәләрен күрсәтә. Әйдәгез шулар белән танышып китик әле. Мәсьәлә ул исем. Беренче мәгънәсе аның ул шишелешне таләп итә, мәсьәләне куя, мәсьәләне шишу, мәсәлән, хәрби мәсьәлә. Сугышта яки теге яки бу максатка ирешү өчен командир тарафыннан куелган мәсьәлә. Икенче мәгънәсе уйлау, санау ярдәмендә шишелә торган күнегү. Арифметик мәсьәлә, шахмат уенындагы мәсьәлә. Өченче мәгънәсе тәҗрибәләр үткәрү юлы белән шишелүче катлаулы мәсьәлә, проблема. Ягъни фәнни мәсьәлә. Дүртенче мәгънәсе нинди дә булса авыр хәл ителә торган катлаулы эш, мәсьәлә. Мәсәлән, төрле мәсьәләләрне хәл итеп өлгерергә кирәк дип сөйләшәбез. Алга таба китеп, экранга карасак, нәрсәләр күрәбез? Әйе, төрле формулалар. Бу формулалар сезгә хәрәкәткә мәсьәләләр шишкәндә төп ярдәмчеләр, дуслар. Тормышта без хәрәкәткә кагылышлы бик күп мәсьәләләр белән очрашабыз. Фәлсәфәче Аристотель дә тормыш хәрәкәт таләп итә дип язып калдырган. Беләсез, хәрәкәткә мәсьәләләр шишкәндә без 3 зурлык белән очрашабыз. Бу нинди зурлыклар икән? Исемнәрен атагызчы. Бик дөрес. Ераклык, вакыт, тизлек. Әйдәгез, һәрбер зурлыкны аерым искә төшереп үтик әле. Нәрсә соң ул ераклык? Ераклык ул мәсьәләләрдәге геройларыбызның йөгереп, йөзеп, яисә шуышып үткән юлы. Ераклык һәрберсенең төрле була әлбәттә. Кемгәдер ул миллиметр, кемгәдер дециметр, сантиметр, яисә метр һәм километр. Ераклыкны без ничек тамгалыйбыз? Шулай, S хәрефе белән истә калдырыйк. Ераклык ул хәрәкәттә очраучы 3 зурлыкның иң зурысы, дуслар. Ягъни тизлек һәм вакыт ераклыкка караганда гел кимрәк булачак. Нәрсә ул вакыт? Вакыт ул объектның күпме вакыт аралыгында хәрәкәт итүе. Ничә секунд, сәгать, минут, хәтта ел буе туктамыйча хәрәкәте. Кемдер еллар буе хәрәкәт итәме дип сорарсыз. Безнең планета. Ул бит инде берничә миллиард ел хәрәкәттә. Бәхтебезгә каршы әле дә хәрәкәттә. Вакыт билгесен истә калдыру бик җиңел, чөнки аны инглизчә time сүзе белән бәйләргә мөмкин. Ягъни вакыт Т хәрефе белән тамгалана. Тизлек исә объектның күпмедер вакыт аралыгында үткән, йөгергән, очкан һәм башка эшләр эшләгән юл зурлыгы. Аның ничә миллиметр, сантиметр, километр араны 1 секундта, 1 минутта, 1 атна яисә 1 елда үтәр юлы. Тизлекне билгеләү өчен латин хәрефе V-ны кулланабыз. Без тизлекне километр сәгатьләрдә үлчәргә күнеккән. Уйлап караганыгыз бармы? Нәрсә соң ул километр сәгать? Мәсәлән, әкияттәге убырлы карчыкның очкыч себеркесенең тизлеге 8 километр сәгать. Бу ни дигән сүз? Әйе, себерке хәрәкәт итә башлап, 1 сәгатьтән соң 8 километр сәгать юл үткән дигән сүз. Һәм һәр сәгать саен тагын 8 километр, тагын 8 километр. Әмма тизлекнең башка зурлыклар белән дә үлчәнүен без беләбез. Метр секунд, километр минут, миллиметр сәгать. Барысы да нинди объект хәрәкәт итүенә карап билгеләнә. Бәлки бу патша улы аткан уктыр,
Бәлки, убырлы карчык өенә сикереп кергән бакадыр. Хәрәкәткә мәсьәләләрне җиңел шишу өчен без сезнең белән ике усулдан файдалана алабыз. Сызым яисә таблица. Әмма мин сезгә таблица усулын сайларга киңәш итәр идем. Минемчә, бу юл иң уңайлысы. Ераклык иң зурысы икәнен истә тоткан хәлдә 3 формула чыгарырга мөмкин. Менә алар. Әгәр ераклык ул иң зур сан икәнлеген истә тотсак, бу формулалар бик тиз истә калалар. Һәм бу формулалар хәрәкәткә мәсьәләләрне дөрес шишүнең ачкычлары. Әйдәгез хәзер берничә мәсьәлә шишеп карыйк. Нәкъ менә алар хәрәкәткә бирелгән мәсьәләләрнең нигезендә яталар. Бу мәсьәләләрне шишәргә күңеллерәк булсын өчен, ярдәмгә убырлыны һәм аның очкыч себеркесен чакырыйк. Убырлы үзенең өеннән себеркесенә утырып, дию пәриенең өенә таба очып бара икән. Туры юлдан гына очып, ул юлга 2 сәгать вакыт сарыф итә. Әгәр дә убырлы себеркесенең тизлеге 24 км/сәгать булса, дию пәриенең өенә кадәрге ераклык күпме булыр? Иң мөһиме нинди зурлыклар куллануын аңлау. Моның өчен безгә таблица ярдәмгә килә. Мәсьәләне өлешләп укыйбыз һәм таблицага мәсьәләдә бирелгән зурлыкларны яза барабыз. Вакыт турысына 2 сәгать, тизлек турысына 24 км/сәгать яздыгыз, шулаймы укучылар? Әмма ераклык билгесез. Ул һәр вакытта да иң зур сан. Аны табу өчен кичкенә саннарны тапкырлыйбыз. Ягъни 24 тапкырлыйм 2 тигез була 48 километр. Мәсьәләдә дию пәриенең өенә кадәрге ераклык соралган иде. Без аны таптык. Икенче мәсьәлә. Убырлының себеркесе төшкә чаклы каргалар куып йөреп бик арыган. Шуңа күрә убырлының үтенүләренә карамастан ул бары тик 8 км/сәгать белән генә оча алган. Әгәр дә дию бу көнне әбине кунакка чакырган булса, убырлы шул тизлек белән күпме вакыт аралыгында барып җитәр иде. Исегезгә төшерәм, убырлы белән дию пәриенең өе арасындагы ераклык 48 км. Әйдәгез, мәсьәләдәге саннарны карыйк. 8 км/сәгать ул безнең тизлек. Ераклык 48 км. Димәк, вакыт билгесез. Бу очракта ни эшлибез? Ераклыкны тизлеккә бүләбез. 48 бүләм 8 тигез була 6 сәгать. Ай-ай, 6 сәгать буе себеркегә атланып очып бару убырлы карчык өчен бердә җиңел булмагандыр, укучылар. Ничек уйлыйсыз? Аңа себеркесен бәлки башка транспортка алыштырыргадыр. Убырлы карчык бу турыда уйламагандыр дисезме? Ничек кенә уйлаган әле? Өченче мәсьәлә. Убырлы карчык каталогтан карап, яңа төр, бик күпкә тизрәк оча торган, өстәвенә җылытыла да торган чиләк сатып ала. Бу мөгъҗиза чиләк 3 сәгатьтә 210 км ара үтсә, уртача тизлеге күпме булачак? Таблицага зурлыкларны билгеләгәннән соң тизлекне табасы кала. Иң зур санны кичкенә санга бүләбез. Тизлек килеп тә чыга. Монда нинди зурлык килеп чыгуын аңлау мөһим. Километр һәм сәгать бар иде. Димәк, җавапта да 210 бүләбез 3-кә тигез була 70 км/сәгать килеп чыгар. Күз алдыгызга гына китерегез. Чиләк ичендә 70 км/сәгать белән. Хәзер инде убырлы карчык әҗдәһаның үзе белән ярыша алыр иде. Димәк, вакыт белән тизлек билгеле булганда, ераклыкны ничек таптык? Дөрес, S тигез була V тапкыр T. Әмма вакытны тизлеккә тапкырлау дөрес булмас. Булай эшләргә ярамый. Ераклык белән вакыт билгеле булганда, тизлекне ничек табарбыз? Нәкъ шулай. V тигез була S бүләм T. Ераклык һәм тизлекне белгән очракта вакытны ничек таптык? Бик яхшы укучылар. T тигез була S бүләм V. Афәрин укучылар. Хәрәкәткә мәсьәләләр шишкәндә сез инде беләсез, төрле очраклар килеп туарга мөмкин.
Шул турыда сезгә алдагы мәгълүмат. Беренче очрак. Ике объектта хәрәкәтне бер-берсенә каршы юнәлештә бер вакытта башлыйлар. Икенче очрак. Ике объектта хәрәкәтне бер-берсенә капма каршы юнәлештә бер вакытта башлыйлар. Өченче очрак. Ике объектта хәрәкәтне бер юнәлештә бер вакытта башлыйлар. Хәрәкәткә мәсьәләләрнең схемалары да сезгә күпмедер таныш. Кара-каршы хәрәкәтне беләбез. Бер пункттан башлап капма каршы хәрәкәт итү бар. Төрле пунктлардан башлап капма каршы хәрәкәт итү билгеле. Һәм төрле пунктлардан бер юнәлештә хәрәкәт итү. Мондый мәсьәләләрне шишкәндә якынаю тизлеге һәм ерагаю тизлеге дигән төшенчәләрне кулланабыз. Хәрәкәткә бирелгән мәсьәләләрнең катлаулыракларында һәр вакытта да 2 яисә 3 төрле хәрәкәт була. Хәрәкәт билгеле, кем хәрәкәт итүенә карап, бу бер төркем кешеләр, төрле транспорт, самолет яисә вертолет, ничек ичә поезд яисә машина үзгәрә. Әгәр дә бер генә объект хәрәкәтләнсә, аның юлы берничә өлешкә бүленә. Башта ул бер якка баргандыр, аннан икенче яктан кайткандыр, бәлки ул тукталыш ясагандыр. Андый очракта аның юлы башта һәм соңыннан дигән өлешләргә бүленә. Нинди генә очракта да кем генә хәрәкәт итмәсен, без хәрәкәтнең нинди кисәкләргә бүленүен карарга тиешбез. Ничә кисәк булуына карап, таблицада шул кадәр юллар ясыйбыз. Истә калдырыгыз, бу бик мөһим. Балалар, сезнең яраткан уеннарыгызның берсе ул куышлы бит, шулаймы? Әйтик, 2 малай берсен-берсе куып, бер агачтан икенче агачка таба йөгерәләр ди. Әмирнең йөгерү тизлеге 4 км/сәгать, Камилнеке 5 км/сәгать булыр. Кайсы малай иң беренче килеп җитәр икән? Һәм ни өчен? Әлбәттә, Камил килеп җитәр. Чөнки аның тизлеге Әмирнекенә караганда зуррак бит. Бер объект икенчесеннән 1 сәгатькә артта кала икән, бу ераклыкны ничек атарбыз? Шулай ерагаю тизлеге дип атарбыз. Ерагаю тизлеген ничек табарбыз? Зур тизлектән кечкенәсен алырбыз. Молодцы. Әмир белән Камилнең ерагаю тизлеген табыйк әле. 5 минус 4 тигез була 1 км/сәгать. 4 сәгатьтә бер-берсеннән күпмегә ерагаюларын ничек табарбыз? Ерагаю тизлеген вакытка тапкырларбыз. Ягъни 4 сәгать булыр. Бер бистәдән 2 велосипедчы бер якка таба бер үк вакытта юлга чыкканнар. Беренче велосипедчының тизлеге 8 км/сәгать, икенчесенең тизлеге 12 км/сәгать. Укучылар, мондый хәрәкәтне бер юнәлештә хәрәкәт дип атыйлар. Без бүгенге дәресебездә мондый очракка мәсьәләләр шишәрбез. Һәр сәгать саен беренче велосипедчы икенче велосипедчыдан артта кала. Чөнки аның тизлеге кимрәк. Икенчесе оннан ераклаша бара. Шулай итеп, алар 1 сәгатьтә бер-берсеннән 12 минус 8 тигез була 4 километрга ераклашалар. Велосипедчыларның тизлекләре төрлелеген ерагаю тизлеге дип атыйлар. Бер юнәлештә хәрәкәт иткәндә ерагаю тизлеген табу өчен зуррак тизлектән кечкенәрәк тизлекне алырга кирәк. Икенче велосипедчы беренче велосипедчыдан нинди аралыкка ерагаюн белү өчен, мәсәлән, 3 сәгать аралыгында дип алсак, ерагаю тизлеген күрсәтелгән вакытка тапкырларбыз. Ягъни 4 тапкыр 3 тигез була 12 километр. Димәк, 3 сәгатьтә икенче велосипедчы беренчесен 12 километрга узып китәр. Әгәр дә күпме вакыттан соң алар арасындагы ераклык, мәсәлән, 16 километр булыр икәнлеген белү өчен, күрсәтелгән ераклыкны ерагаю тизлегенә бүләргә кирәк. Ягъни 16 бүләм 4 тигез була 4 сәгать килеп чыгар. Димәк, велосипедчылар 4 сәгатьтән соң бер-берсеннән 16 километр ераклыкта булырлар. Укучылар, әле генә карап киткән яңа күнекмәләрне дәресебезнең практик өлешендә ныгытырбыз. Мин сезне мәсьәләләр шишәргә көтеп калам.